Мәхәббәтнең кайнарлыгын саклап, 38 янар учакка. Сүнер сүрелер лейтенә түгел, безнең сөю кайнар кочакта. Синең белән шундый рәхәт миңа, үзең дә бит инде беләсең. Гашык парлар иде, күкләр үзе сайлагандыр безне күрәсең. Синең белән шундый рәхәт миңа, үзең дә бит инде беләсең. Гашык парлар иде, күкләр үзе сайлагандыр безне күрәсең. Гашык парлар иде, күкләр үзе сайлагандыр безне күрәсең. Бик рәхмәт сезгә. Баршағызына да